Исәнмесез? Хәлең ничек? Әйбәт. Синең хәлең ничек? Минем дә әйбәт. Рафаэль абый, хәлләрегез ничек? Рәхмәт, әйбәт. Ә синең хәлең ничек? Хәйерле иртә. Хәйерле көн. Хәйерле кич. Хәйерле төн. Бу кем? Бу укытучы. Бу укучы. Бу Тохир әфәнде. Бу Алсу, татар җырчысы. Бу нәрсә? Бу өстәл. Бу эт. Бу каләм. Бу песи. Шул нәрсә? Шул линейка. Ул нәрсә? Ул акбур. Шул кем? Шул Марат Сафин, татар теннисчысы. Ул кем? Ул полис хезмәткәре. Булар кемнәр? Булар полис хезмәткәре. Шул нәрсә? Шулар машина. Алар нәрсә? Алар китап. Венера кайда? Мәктәптә. Нәрсә эшли? Китап укый. Марсель кайда? Китапханәдә. Мин хат язам. Син кемгә хат язасың? Укытучы китап укый. Без бүген укымыйбыз. Сез аны белмисезме? Алар японча белмиләр. Мин ипи ашамыйм. Син алма ашыйсыңмы? Ринат әфәнде эшлиме? Без иртәгә эшлибезме? Сез нәрсә укыйсыз? Алар татарча белмиләрме? Мин аны таныйммы? Ул инглишчә беләме? Без төркчә сөйләшәбез. Алар журнал карыйлар. Таныш булыйк, минем исемем Лилия. Ә сезнең исемегез ничек? Минем исемем Таро. Танышуыбызга шат булдым. Мин дә шат булдым. Бу китапмы? Бу машинамы? Юк, бу машина түгел. Ул малаймы? Әйе, ул малай. Ул кызмы? Юк, ул кыз түгел. Бу аныңмы? Әйе, бу аның. Сез укытучымы? Әйе, мин укытучы. Шул сүзлекме?
Әйе, шул сүзлек. Шул бетергешме? Әйе, шул бетергеш. Бу каләмме? Юк, бу каләм түгел. Сез мөхәндисме? Әйе, мин мөхәндис. Ул ишек сарымы? Юк, сары түгел, зәңгәр. Бу машина түгел. Бу үрдәк түгел. Бу алма түгел. Бу ишек түгел. Бу сыныф түгел. Бу балык түгел. Сез укучыма? Мин укучы түгел, мин табип. Мин мөхәндис түгел, мин табип. Мин язучы түгел, мин табип. Мин пилот түгел, мин табип. Мин шофер түгел, мин табип. Мин хисапчы түгел, мин табип. Мин сатучы түгел, мин табип. Мин түзүче түгел, мин табип. Мин тәрҗемәче түгел, мин табип. Мин сәясәтче түгел, мин табип.